Ауzu биллахи минеш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Muhtaram газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Без үзебезнең кыска видео язмаларыбызны дәвам итәбез. Бүген дәгъватның фазилаты турында әйтергә телим. Әлбәттә, дәгъват кылуның фазилаты бик күп, muhtaram газиз кардәшләрем. Әмма Аллаһ субханаһу ва тааля безгә үзенең бер аятында дәгъватның никадәр әһәмият икәнлеген күрсәтә. Раббыбыз субханаһу ва тааля әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. يعني ومن أحسن ni kadar күркәм сүз диде. Yani гарәп телен укыган кешеләр аны аңлыйлар. Ahsan дигән сүз исму тафдил. Yani аннан да хәерлерәк, аннан да яхшырак сүз була алмый. Аллаһ Тааланың сүзеннән кала инде әлбәттә. Аллаһ Тааланың юлына, Аллаһ Таалага шакыручы кешенең сүзеннән дә хәерлерәк, күркәмрәк сүз юк диде Аллаһ Субханаһу ва Таала. Би ни кадәр күркәм Аллаһ Тааланың юлына шакыручы кешенең сүзе диде. Шуңа күрә, muhtaram газиз кардәшләрем, Аллаһ Субханаһу ва Тааланың юлына шакыру бик фазилатлы һәм Аллаһ Тааланың рәхмәтенә илтә торган бер гамәлдер. Аны икенче төрле дәгъват дип әйтәләр. Һәм Аллаһ Таала дәвам итеп әйтә: "Ва амила салиха", алар изгелек кылучылар диде. Ягъни алар кешене шакыру белән генә шикләнмиләр, алар үзләре дә изгелеккә ашыгалар, үзләре дә изгелек эшлиләр. Һәм әйтәләр: وقال إنني من المسلمين خميتركن من مسلمانlardan дип. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytты: "Men dalla ala khayrin falahu mislu ajri fa'ili." Әгәр дә берәр кеше берәр хәерле гамәлгә өндәсә, шакырса, теге кеше шушы изгелекне эшләп, шушы кешене тыңлап, шушы изгелекне эшләсә, менә шушы эшләгән кешенең әҗрендә үзенә алыр диде. Шуңа күрә, muhtaram җәмәгать, дәгъват кылуның әһәмияте бик зурдыр. Раббыбыз субханаһу ва тааля дәгъватны безгә фарыз кылды. Һәм әйтте: "Валтакум минкум умматун яд'уна илал khayri ва я'муруна бил ма'руфи ва янхауна 'анил мункар, улаика хумул муфлихун." Арагызда шундый бер төркем булсын, яхшылыкка чакыра торган, нашарлыктан тыя торган һәм инде Аллаһ Таалага инанган бәндәләр, хәерлегә инди торган бәндәләр булсын диде. Бу кешеләр улаика хумул муфлихун, уңышлы булырлар, җәннәтле булырлар диде Раббыбыз субханаһу ва тааля. Икенче бер аятта Аллаһ Таала безгә әмер рәвешендә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Уд'у ила сабили раббика бил хикмати вал мау'изатил хасана. Аллаһның юлына хикмәт белән һәм хәерле вагазлар белән чакырыгыз диде. Muhtaram газиз кардәшләрем, Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә бик күп җирләрдә әйтеп узган нәрсәгә ул хикмәт кирәклеге икәнлеген, һәм дә барча пәйгамбәрләргә дә Аллаһ субханаһу ва тааля хикмәт кирәклеген аңлатты. Аллаһ субханаһу ва тааля хикмәт белән җибәрде һәр бер пәйгамбәрне дәгъват кылган вакытта. Дәгъват эше белән җибәргәндә Аллаһ Таала хикмәт белән җибәрде. Һәм әйтте Раббыбыз субханаһу ва тааля: "Хуаллази бa'атha фил уммиина расулан минһум ятлу алейһим аятиһи ва юзаккихим ва ю'аллимуһумул китаба вал хикма." Әйтәдер Аллаһ Таала: улдыр Аллаһ җибәргән өммәтләргә пәйгамбәрләрне, аларның араларыннан пәйгамбәрләр җибәргән. Алар Аллаһның аятларын укыганнар, ягъни вагаз сөйләгәннәр. Аларны чистартканнар, күңелләрен чистартканнар. Һәм Аллаһ Таала әйтә: аларга алар өйрәттеләр хикмәт һәм китап диделәр, ягъни Аллаһ Тааланың китабын өйрәттеләр. Кайбер галимнәр хикмәт ул нәрсә дип сорагач, түбәндәгеләрне әйттеләр. Аль-хикмәту фид-даъва
hiya. Da'vatdagi hikmat ul tubandagilar dedi. Qavlul munasib. Kerakli so'zni aytuv, kerakli yo'l bilan aytuv. Kerakli, ya'ni to'g'ri keladigan vaqtda aytuv. To'g'ri keladigan kishiga aytuv. To'g'ri keladigan o'rinda aytuv. Ham endi to'g'ri keladigan usullar bilan aytuv. Ya'ni tilasa nishik da'vat qildirga mumkin yaramay. Da'vatni qildirga kerak hikmat bilan, o'rnin bilib, vaqtin bilib, kishisin bilib. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.